Дусларым, май язының иң матур айы. Бар дөнья яшеллеккә күмелә, ә инде җәйгә якынлашканда аллы-гөлле төскә керә башлый. Табигатыбызның гүзәллегенә сокланып йөрим әле, дусларым. Йомры икмәк, син каян килеп чыктың монда? Мин әбидән дә качтым, мин бабайдан да качтым, мин куяннан да качтым. Хәзер синнән дә качам, нәни юлбарыс. Мин сине ашарга җыенмыйм, йомры икмәк. Курыкма. Әйдә, уйныйбыз. Ә ничек? Мин табышмаклар әйтешергә яратам. Беренче булып үзем башлыйм. Сиңа хәзер үсемлекләргә багышланган табышмак әйтәм. Җавабын тап, йомры икмәк. Кечкенә генә, матур гына җир астыннан чыкты, кызыл бүрек тапты. Бу гөмбә. Әйе, дөрес җавап бирдең, йомры икмәк. Ә хәзер син миңа табышмак әйт. Нәни юлбарыс, ә син 5-кә кадәр санаганчы күзләреңне йомып тора аласыңмы? Әлбәттә алам. 1, 2, 3, 4, 5. Күзләремне ачам. Син кая качтың, йомры икмәк? Эх, күңелле итеп уйный гына башлаган идек бит. Юлыңда хәйләкәр төлке очрый күрмәсен. Сак бул, йомры икмәк. Хушыгыз, дусларым.